Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalida avul ondagi yashayish ham agrar tarmoqda borgan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarishda Yılına 5 milyondan artıq diagnostik tekshiruvlar, 70 milyondan artıq vaksina yasala. Tatarstanda veterinarlar kuzgi profilaktika choralarini boshladi. 1 noyabrdan sıyır sava boshlarga 36 yilning tajribasini o'rgangan fermer kompleks tuzurga tutingan. Xiyali mol asrab tabiat quchog'ida yashov, shahar ishmakari nishik fermer bo'lgan Yashiluzan rayonidan bizning reportaj. Umartachilik xizmatini jinglaytirga Zo'r Qaval avlidan Fuat Kamaliyev o'z ishlanmasini taqdim etdi. bugungi topshiruvning top temalari ana shular. Bu yılғы құрылық Татарстанның ауыл хуҗалыгына шактый зыян китерде. Хуҗалыкларның күбесе көткән уңышның 3тән 1 өлешен генә җыеп ала алды. Узган атнада Татарстанның авыл хуҗалыгы министры Марат Жаббаров эш сәфәре белән Буа, Апас районында булды. Урындагы эшләрнең барышы белән танышты. Без булган Апас районында бер баш терлеккә 14 центнердан артык азык әзерләнгән. Бөртеклеләргә килгәндә уңыш уртача 11 центнер. Аграр министр районның 80% чәчүлекләрен биләүче Апас мол җәмгыяте кырларында булды. Быелгы уракта алдынгылыкны бирмәгән комбайнчыларга бүләк премияләр тапшырды. Бу хуҗалыкта 14 мең баш мөгезле эре терлек асрала. Аларны исән сау кышлату өчен 14 мең тонна фураж кирәк. Быел 35 мең тонна сенаж әзерләгәннәр. Былтыргыдан калган запаслары булса да, ул гына җитеп бетми әле ди җитәкчеләре. Елны инде сенаж әзерләнде. 35 мең тонна хәзер әзерләнгән. Былтыр калды безнең 8 мең тонна. Безгә кирәге 49 мең тонна. Где-то 8 мең тонна җитеп бетмәй безнең сенаж. И безнең былтырдан калды 19 мең тонна силос. И быел да хәзер яңгырлар белән шушы соңгы вакытта яңгырлар явып китте. Кукурузга бик яхшы сыйфат үтәлеп китте кукурузлар. Улебез инде кукуруз белән планны тутырып и сенажында капларбыз дип. Уңышлар бик мактанырлык булмаса да, кырда эшнең оештырылышы яхшы. Игенчеләрнең күңелендә китек дип әйтерлек түгел. 25 ел комбайн иярләүче Фирдус Ибатуллин төрле елларны күргән игенче. Быелгы уңышка да ул үзенчә бәя бирә. Башак кыска, орлы куак. Бу эшлисең инде, күңелсез булса да эшләргә кирәк, җиреп чыгарга кирәк, тырышырга кирәк, бетерергә кирәк. Игенчеләрнең төп бурычы булган уңышны бөртегенә кадәр җыеп саклап калу. Бу эшнең нечкәлекләрен яхшы аңлыйлар. Апас мол хуҗалыгында былтыр күздән 10 мең гектарның яртысына арыш, яртысына көзге бодай чәчкән булганнар. Арышның яртысы үле бетте ди җитәкчеләре Марат Хәсәнов. Безнең инде средний, если 11 сектор белән бетсә, себестоимость 1 гектарга затраты 15 сумда где-то 40 тиеннәр була, 15 мең 400 була. И себестоимость зерна инде где-то 15 сум 20 тиен була тиеш. Плануем безгә чыгарышы. Әле дәүләт пока безгә бәяләрне бирмәде. Түгән булай икәнсез минуска китәбез. Без минуска китәбез. Игенчелек белән шөгыльләнүчеләрне борчыган тагын бер авырлык иминиятләштергән кырлар өчен махсус түләү булырмы? Кайбер иминият компанияләренең чәчүлекләрне бәяләү этабында ук тиешле таләпләрне үтәмәү аграрийларда шик тудыра. Приезжали, актировали? Нет, не приезжали, мы еще письма написали, то, что ЧС введено, то, что на уборку выходит, никто не приехал. Какая компания? Абсолют. По поддержке случае ходим, как бы сделать все с 50%. Застраховали, просто как бы есть ощущение, что страховые компании в этом году могут опрокинуть. Информацию мы первый раз слышим об этом, вообще про эту компанию, да, по сути? Давайте мы ее тоже изучим. Апас районында урып җыю эшләре менә шундыйрак кәефләр белән төгәлләнеп килә. Инде көзге кыр эшләре дә башланган. Быел уҗымнарны чәчергәме дигән сорау да туа. Министрның моңа җавабы бер. Ничек инде чәчмәскә, чәчергә, күз алдыгызга гына китерегез, чәчмәдегез ди күздән. Киләсе яз ул басулар эшсез калачак. Бер юлы бөтен мәйданнарны да чәчеп өлгермәячәксез. Техника белән дә авырлыклар, урып җыю эшләрдә тыгыз булачак. Марат Жаббаров Апас районы җитәкчелеге белән очрашуда эш темпларын арттыру белән бергә яңалыкка омтылырга өндәде. Рейтинг буенча апаслыларга шактый тырышлык куясы бар әле. Дөрес, ел ярым вакыт эчендә башкарылган эшләре дә аз түгел. Мәсәлән, Ибраһимов и компания хуҗалыгы нигезендә фермер хуҗалыгы оешкан. Алар быел 300 баш савым сыерына сөтчелек комплексы төзи башлаган. 1 ноябрьгә бирегә сыерлар кертергә исәпләре. Без 2020 елда конкурста семейный фермага төзелгән 300 башлыкка
сөтчілік фермасы. Біз шуның ішінде басып тұрабыз қазір. 10 майда біз аны құрыға тұтындық. Бу егетне авыл хуҗалыгының нәрсә икәнен яшьтән үк күреп үскән дияргә була. Әтисе күп еллар колхоз рәисе булып эшли. Ярдәм кулы сузучы бар димәк. Грант тотса да бу программа буенча акчаның 40%-ын үзе табырга тиеш. Авыл әзме күпме 16 миллион сум. Кредит алырга туры килде ди Зөфәр. Үз акчасына төзи башлагач хөкүмәттән 25 миллион грант акчасын да алган. Зөфәр әтисе эшләгәнен күреп өйрәнсә дә, ул яңа заман җитәкчесе. Үз илендәге яңалыкларны гына түгел, чит ил тәҗрибәсен дә сеңдереп бара. 2011 елдан мин булдым 36 илдә. Һәрберсендә карап, чыгып, җырып, беренче һәм иң мөһиме, алар эшләргә ярата, алар иренеп эшләми. Кая бар? Дальнобойщикмы ул, фермага киләсеңме, терлек асраучыны карыйсыңмы? Ул эшен яратып эшли. Аның беренче хикмәте шунда. Бөтен өйрәнүне. Бер рабочийга да бүген зарплатаны әз түләп, күп эшләтеп булмый. Ансы икенчесе. Шуңа күрә бездә сүз бар, көн буена эшләгән дояркамы, ул 1400 сумнан ким алырга тиеш түгел. Көнгә. Тиресне сәнәк белән чыгару вакыты үтеп бара. Яңа технологиялар кертәбез. Эшчеләр дә югары квалификацияле булырга тиеш. Андый эшчеләрнең хезмәт хакы түбән була алмый ди Зөфәр. Инде эшләргә кеше килсен дә авылда калсын дисәң, аңа торыр урын булдыру шарт. Салдык 6 йорт специалистларга 2022 елга бирдек тагы заявка 400 бага. Бүген килгән кешеләр белән әйтеп була, төрлек хуҗалыктан киләләр, файда зарплат түләмиләр, файда күчеп килүчеләр бар. Беренче сорау, кая торам? Яңа ферма төзелеше арзан түгел. Сөт бәяләре бүгенгедән дә төшмәсә, 4 елда төзелешкә киткән акчаларны аклап булыр дип өметләнә фермер. Берәүләр ферма төзесә, башкалары сөтне арттыру өстендә эшли. Министрның эшлекле сәфәр табар хуҗалыгында дәвам итте. Монда җәй башында терлек азыгы әзерләү үзәге төзеп, малларны яңача ашата башлаганнар. Хуҗалыкта барлыгы 701 баш мөгезле эретерлек, шуның 300-ы савым сыерлары. Моңарча савым мактанырлык түгел иде. Инде эшләр яхшыга үзгәрер дип көтә ферма мөдире Людмила Муштакова. Савым инде 3 тонна сөт савыбыз. Бер сыйрак күпме килә инде? Бер сыйырга инде 10 литрдан артык чыга. Менә кармасентрда куйгансыз бит инде 10 литр бик әз түгелме соң? Ну, корма кухнянан әле бит недавно гына бердек. Бер айдан артык балансланган азык ашатуның нәтиҗәсе күренә башлаган инде. Сөт саву күләмен 10%-ка арттыра алдык ди хуҗалыкның баш зоотехнигы. Акча кирәк бит инде аларга. Вот шуларның әгәр бөтен әйберне полный 100% ашата башласак, тагын где-то тагын 15-20%-ка күтәрә. Барлык кирәкле матдәләрне кушып эшләгәндә терлек авызына барсында граммына кадәр кертергә мөмкин. Табар хуҗалыгында тиешле рационны җайга салып киләләр инде. Бу азык әзерләү үзәге тулы куәткә эшли башласа, хуҗалык малын гына түгел, шәхси хуҗалыктагы терлекне тәэмин итәргә дә җитәчәк. Хәер, үзләренең дә планнары зурдан. Киләчәктә 400 баш савым сыерына яңа комплекс төзү. Әнә шулай ныклап тотынсаң, бер төзелеш икенчесен тартып тора инде ул. Құтырады яшінді ол. Яш отны үйретірге керек. Үйретірге тоже вақыт керек. Отларны үйрете тұрған кішілер бар ұялыларда. Олар да жоқ қазір. От чабышына балайлар тауып болмай қазір ауылда. Мына шундай заманаға қолды қойды. Яшел Үзән районының Татар Ислам авылында яшәүче Мәхмүт абый Заһидуллин менә шулай ишек алдында мал-туар асрап мәш килә. Хәзер бу шөгыль аның өчен ял, җан рәхәте, кайчандыр яраткан эше булган. Гомере буе Мәхмүт абый мал табибы булып эшләгән. Бүген аның һөнәрен малае һәм оныгы дәвам итә. Өстәвенә ике улы да тормышларын авыл хуҗалыгы белән бәйләгән. Берсе мал табибы булса, икенчесе агроном. Авылда туып үскән, гомер иткән аксакал моңа шатлана гына әлбәттә. Тик бүген авылда яшьләр калмый дип борчыла. Авылларда фермалар бітті, іші тұрған орындар жоқ. Қоя бұрсын яшар. Міне шуны қол. Үстәуіне бізде бейтәлі жоқ дегенде, бұл Албапа станциясында бары училище. Тракторларға, трактористларға оқталары. Оны да бітірділер. Хотя бы міне шунда қола тұрғанлар емолайлар, ауылнықлар. Бераз олыгайдым 9 дистәне вакларга гына керештем дип шаярта үзе. Шулай да шәхси хуҗалыгында кош-корты, мал-туары җитәрлек. Иң мөһиме ашатырга азыгы бар, анысы булса каравының бернинди авырлыгы юк ди. Әле балалар ярдәм итәм дип торганда малны бетермиләр. Гомумән, Татар Исламы авылы халкы мал асрап көн күрә.
Кичкенедән хезмәт тәрбиясе алган балалар да эштән курыкмый. Малайга рәхмәт, молодец. Җыеп техникаларны алып бара кайсы кирәк. Мин сәнәк менә шул хайванга салганда гына тотам. Бүтән әйберне үзе эшли. Улдан килә. Техникасын да белә, малайларым яшьтән өйрәнеп үстеләр. Менә муллалар өйрәтеп үстерде техника. Дөрес, авылда кешечә яшим дисәң, тир түгеп эшләргә кирәк. Әмма элеккеге вакыттагы кебек күп түгел инде эшедә. Газы, суы кергән терлек азыгын трактор алып кайтып аудара. Татар Ислам авылында бүген яшьләр бар-баран, Аллага шөкер дип куя Мәхмүд Заһидуллин. Күп булмаса да эше бар, кемдер мал тотып көн күрә. Шейләр белән нурлата бер хәтлесе. Ана ветеринария өлкәсендә ши яшьләр. Газда шейләр белән нурлат булып ши район центр битне. Анда газ участок белән анда эшләр бар. Лаеклы ялга чыкса да Мәхмүд абый үз урынына алмаш әзерләп калдырган кеше. Күп җирдә пенсиягә китүчеләрне алыштырырлык белгеч калмый. Әле Яшелүзән районының Нурлат ягында терлек күп, мал табибларына да эш җитәрлек. Бездә дә җитешми инде. Кадр ветеринар врач булып эшләргә бик җиңел эш түгел. Инде колхозда бирек тә, общественный секторда бирек. Анда бит көндә хайван янында, көндә шуңа күрә анда баручылар, теләүчеләр бик күп җук. Шуңа күрә әзен җук белән бер. Бу көннәрдә мал табибларының эшләре тыгыз, көзге профилактик чаралар вакыты җитте. Монда авыл халкының бар булган малы да, зур хуҗалыкларныкы да ветеринарлар кулы аша үтә. Һәрбер хуҗалык безнең компьютерда күпме баш саны бар, бозавы бар, эте бар, һәм дә аның сарыгы бар, тәкәсе бар. Аларга бөтенсенә дә вакцина ясап барабыз. Ясамасак инде без үзебез өчен бит ул. Мал туар сәламәт булса, күңеле тыныч ветеринарның. Бигрәк тә син караган авыллар башка республика белән чиктәш булса, еш кына Чуаш республикасыннан хайван сатучылар килә. Гадәттә авылларда сатып йөрүчеләрнең бернинди ветеринария документлары булмый. Ул малда нинди чир булмас, Алла гына белә. Монда инде иминлек өчен мал сатып алучылар үзләре дә җаваплылык хисен тоярга тиеш. Закон тарафында сатмый торган кешеләр белән бик авыр эш итәргә. Алар бит бер кешедән сорап тормыйлар да килеп сатып китәләр. Ни тәртипле кешеләр безгә хәбәр итәләр, менә шундый кешедән хайван сатып алдык, шундый бузау булса, без барып аларга укус кадап китәбез. Тәртип буенча карантинда торырга тиеш бит 30 көн. Тәртипле кешеләр әйтәләр инде, аларга барабыз да, карыйбыз. Аннан соң шул яз-көз обход ясаганда, алар в любом случае ләгәләр безнең полосына. Без бит һәр үйгә киреп йөрибез барыбер. Шуңа күрә кергәч бит инде бер сарайга кергәч алар күрсәтмичә кала алмаган. Илһам Заһидуллин карамагында 18 авыл, анда 2 ветеринар, 1 санитар эшли. Элек 18 авылда меңләгән баш сыер, аннан да күп сарыга сыралган. Хәзер мал саны көндә кимеде ветеринарлар. Тик азайса да мал бар икән, аның сәламәтлеген кайгыртырга кирәк. Бигрәк тә хәзер йогышлы урлар чыгып кына торган вакытта. Бүген Яшелүзән районының шәхси хуҗалыкларында 3000 баш мөгезле эретерлек асрала, 12 меңгә якыны зур хуҗалыкларда. Хайваннарда булган авыру кешедә авыртырга мөмкин. Шуның өчен дә без алдан менә без квартал сайын аны туберкулез ясап барабыз. Районда анасын яз-көз Сибирский язбадан, эпизодикада бункылдан ясап барабыз вакциналарны. Һәммәсендә дә инструкция буенча ничек язган, шуны эшләп барабыз. Шуны эшләмәсәк, без уже тайпылды икән, ветеринар законнарыннан biz уже нәрсәдә булса чыгарга мөмкин. Йогышлы авыру бер сыерың эләксә, бөтен көтүе белән кырылырга мөмкиннәр. Хуҗалыкны яңадан торгызуның нәрсә икәнен башыннан үткәннәр генә беләдер. Шәхси хуҗалыклар да бүген ветеринарлар белән тыгыз элемтәдә эшли. Итне барысы да базарга илтеп сатмаса да, сыер тоткан һәрбер кеше сөтне җыючыларга тапшыра, аның сыйфатын ветеринарлар тикшереп тора. Һәрбер хайваннан җыйганга без справка язабыз. Сөткә, да. Ул анасын инде җыела да, 1 тонна, 2 тонна булгач, без бит аңа общий язабыз уже справка. Гомумән язабыз. Ул хуҗалыктагы кеше заинтересован дип әйтгәндә, рус әйткәндә. Аның бит инде лейкозада булга мөмкин, калганында уларны сөтне сдау ителмәгәч, доходы җугала, экономикасы җугала. Уларны кеше сознательно безне белән эшли. Бузау мәсьәләсе инде без бит инде шул ук сыердан бузау алабыз ел сайын. Аның танасы булга мөмкин. Менә безнең районда 1250 баш сыер, 3000 булгач инде аның 600 танасы була, 1 җыллык дип әйткәндә җылдан узганы. Калганы бузау. Бузау бит инде без игә кирдек, учетта безнең һәрбер хуҗалык безнең компьютерда күпме баш саны бар, бузавы бар, эте бар, һәм дә аның сарыгы бар, тәкәсе бар. Аларга бөтенсенә дә вакцина ясап барабыз.
Гомумән республика буенча елына 5 миллионнан артык диагностик тикшерүләр башкарыла. Төрле авырулардан 70 миллионнан артык вакцина ясала. Бу алып барыла торган чаралар безгә бирә инде иң мөһиме ул кешеләрнең сәламәтлекен саклыйбыз, продукция җитештерәбез, качество ягыннан бу продукцияләрне без тәэмин итәбез. Безнең республикада яшәүчеләргә һәм Россия күләмендә и Алла бирсә инде чит илгә дә сатыр өчен бу эшләр үткәрелә. Иң мөһим нәтиҗәсе барды республиканың ветеринария идарәсе башлыгы урынбасары. Соңгы 4-5 елда котыру авыруы 10 тапкырга кимегән. Йогышлы чирләрне булдырмау өчен күп эш эшләнә, күзәтүләр алып барыла икән. Ел башындан алып әйтик ветеринария лабораториясендә Африка дуңгыз чумасына 2440 кабандан һәм 1780 ер дуңгыздан пробалар тикшерелде. Кыш грипп буенча лабораторияда тикшерелде 33830 анализ ер кошлардан, әлбәттә инде киек кошлардан да тикшерелә һәм лабораториягә үлгән кошлардан пробалар даими рәвештә килеп тора, аларны шулай ук тикшереп торабыз. Эш өчен препаратлар да, техник җиһазлар да җитәрлек. План буенча бу көнне ветеринарлар Мулла иле авылы малларына һәм Кызылшәрек компаниясе бүлекчәсендәге сыерларга вакцина кададылар. Көзге профилактик чараларны 15 ноябрьгә үткәреп бетерергә дә планлаштыралар. Инде күптәннән эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче Олег Егоров 2020 елгы пандемия нәтиҗәсендә үзенең эш юнәлешен төптән үзгәртергә карар кыла. Туган Ринат Төхвәтуллин белән бергәләп алар Яшелүзән районында кечкенә генә ат фермасына нигез салалар. Менә бу урында әлеге урман үсеп утыра торган була. Хәзер инде атлар өчен абзары да, кош-кортлар, сарыклар өчен аерым урыннары да бар. Олег Егоров белән Ринат Төхвәтуллин буларның барысын да үз көчләре белән булдырганнар. Үзенең максатын чынга ашыру нияте белән Олег хәтта Казан аграр университеты каршындагы махсус фермерлар мәктәбендә тәмамлый. Основной расчет, конечно же, на грантовую поддержку. Төп өметебез әлбәттә инде грант алу. Әлегә тулысынча үз көчебез белән эшлибез. 20 елда билгеле сәбәпләр аркасында без агач эшкәртү һәм җәмәгать туклану өлкәсендә эшебезне ябырга мәҗбүр булдык. Ләкин шуңа да карамастан азык-төлек кибетләребез бар. Алар әзме-күпме табыш чыганагы булып тора. Бөтен көчебезне шушы хуҗалыкка кертәбез. Киләчәктә инде 3 елдан соң табыш алырга өметләнәбез. Олег Егоровның абыйсы Ринат Төхвәтуллин хуҗалыкта агроном ролен башкара. Терлекләрне карау, ашату, кышкылыкка азык әзерләү һәм башка мөһим мәсьәләләр аның өстендә. Электән үк атлар яратуы барыбер үзенекен итә. Өстәвенә Ринатның бу өлкәдә инде шактый зур тәҗрибәсе дә бар. Начали заниматься уже давно. Без инде күптәннән авылда атлар үрчетәбез. Урыны ерак булу сәбәпле аларны монда күчерергә мәҗбүр булдык. Монда ук казлар, тавыклар, сарыклар үрчетә башладык. Шулай ук киләчәктә куяннар булдыру теләге дә бар. Хәзерге вакытта хуҗалыкта барлыгы 9 ат исәпләнә. Араларында 2 бия буаз, шуңа күрә аларын аерым урнаштырганнар. Атлар белән бер рәттән фермада токымлы сарыкларны да күрергә мөмкин. Шул исәптән кош-кортка да урын табылган. Кичкенә генә кишәрлектә тавыклар булса, ачык һавада казлар йөгерешә. Әлеге җан ияләрен карап тәрбияләп тору, җирләрне эшкәртү исә хуҗалыктагы эшчеләр өстендә. Кормлю, пою, хожу. Ашатам, эчертәм, көн саен аларны карыйм. Гомумән барысы да яхшы, барлык җәнлекләр дә, казлар, сарыклар тәртиптә. Торга, баранитте, барнавайда, культивация итте. Хәзер минем минилар җыртларды итәбез. Хәзер пенсионер. Мин геморрой тракторда эшләдем. Фермерларның киләчәккә өметләре зур. Глэмпинг, ягъни экологик шартларга туры китереп оештырылган туризм юнәлешен үстерү, контактлы зоопарк булдыру, токымлы атлар үрчетү, шулай ук бакчачылык буенча эшләргә дә исәпләре бар. Төп максат табигатькә зыян китермичә генә кешеләр өчен уңайлы ял итү урыны булдыру. Хотим по гранту получить, то есть зайти на откорм 50 голов бычков. Грант алырга исәп бар 50 баш үз булдыру.
Гирфорд тукымын үрчетергә телибез. Алар безнең яктагы кышны яхшы кичерәләр, әйбәт үрчиләр. Шулай ук мөгезле ретерлек сыерлар да булдырырга ниятлибез. Әкрен генә сөт җитештерү юнәлешендә үстерергә теләк бар, чөнки ул экономик яктан күпкә кызыклы һәм отышлы да. Шулай әлеге хуҗалык белән бер рәттән агротуризм юнәлешендә үстерәсе килә. Әлеге юнәлеш хәзер аеруча популяр, чөнки без Раифа кебек искиткеч урында урнашканбыз. Ә хәзерге вакытта Олег белән Ринатның төп максатлары үз гаиләләре өчен йорт торгызу. Урман эчендә, саф чиста һавада, табигать кочагында рәхәтләнеп яраткан эшләре белән шөгыльләнү өчен иң кулае шушы җирләрдә ныклап төпләнеп калу. Беренче адым инде ясалган. Хәзер иң мөһиме башлаган эшне ахырына кадәр җиткерү. Барлык хыялларны да тормышка ашыру. Календарьда август уртасы тагын бер сезон узып бара. Игенчеләр бик шатланмаса да, умартачылар өчен быелгы җәй уңышлы булды. Инде балларны суырттылар. Димәк, кышка әзерләнә башларга да вакыт. Умартачылыкта даими кәрәзләрне яңартып тору сорала. Каралган кәрәзләрдә тиешле зурлыктагы кортлар үсә алмый. Шуңа да ел саен искергән кәрәзләрне эретәләр. Бу эшне элеккеге сул белән башкару бик уңайсыз, күп көч таләп итә. Ә менә Биектау районы Зур Кавал авылы умартачысы Фуат абый Камалиев бу эшне җайлаштырган. Казан асып, су кайнатып мәшәкатьләнми ул хәзер. Үзебезнең урмандагы умарталыкта менә күршедә генә Рәүф абый бар иде. 40 яшыннан менә шушы әрҗән эшләп, менә шулай иретә башладылар. И менә шул күршедән күреп, малай интернеттан күреп мисен эшләп бирде. И менә хәзер 4-5 ел шуның белән иретәбез. Иске кәрәз салу өчен агачтан махсус әрҗә эшләнгән. Аның төбе эчтән күгәрмәс калай белән тышлана. Шул әрҗәгә бөтен ягыннан бераз ара калдырып, тимер челтәр урнаштырылган. Иске кәрәзләр шунда салына. Ә менә миче үзенчәлекле 30 литрлы бактагы суны кайната. Шул кайнаган судан пайда булган пар шланг аша әрҗәгә килеп андагы балавызны эретә. Ә балавыз чиләккә агып тора. Ябышмас өчен берәр чүмеч салкын су өстәп торсаң да шул җитә. Шлангыдан килгән парны күчереп торабыз һәрберсенә. Менә хәзер менә беренчегә куябыз. Да, монысын томалап торабыз. Парны алып чыгарып күрсәтәләр. Менә яхар кулны тиерергә кирәкми. Бу бик кызу. Жандырып кына ала. Шулай итеп, Фуат абый ел саен 30 килограмм балавыз эретеп тапшыра. Умартаның бер генә продукциясе дә әрәм булырга тиеш түгел ди ул. Ел саен 15-20 кило чаршын җыя. Прополисны да умарта караганда ук җыеп барырга гадәтләнгән ул. Кызганыч, умартачылар буларның барысын да җыеп мәшәкатьләми шул. Умартаны эскә рамыстыннан сабырлык җитәмәс ул бөтен кешене. Кырты тузгый башлый. Үзеңә килә башлый. Аны бик аккуратно ала торган әйбер ул. Аны умартачы кеше үзе белән ичен аласын. Умарта асрый башлаганда Фуат абыйның бу өлкәдә бернинди белеме булмый. 20 ел дәвамында эшли, һәр нәрсәне анализлап, үзенчә җайлаштырырга туры килә аңа. Баштарак кыш көне кортлары үлеп чыккан еллар да була. Хәзер тәҗрибә туплаган умартачының кортлары үлү очраклары бөтенләй юк. Бал кортларын кышка дөрес итеп җыю белү дә кирәк. Анысында ялгышсаң, ахыры аяныч булырга мөмкин. Фуат абый кышка кортларга шикәр ширбәте бирү яклы. Кыш көне аны җиңелрәк алалар икән. Сиропны. Сироп балын. Ие. Чимтеге кырыйда калган умартаның үз балларын алганча сиропны тизрәк алалар. Менә тәҗрибәле умартачылар безнең әйләнә-тирәдә бар инде. Шулардан киңәшеп, нитеп, менә үзегезнең тәҗрибәләре ничектер, менә мин шул жаклы туры. Ә кышка умарталарын бакчада гына калдыра Фуат абый. Салкын җил тимәсенгә өчү тишекләрен каплый да астын гына төреп куя. Ә калган өлешен кар яуган саен күмә бара. Хәер, мондый зур уяларны күтәреп йөртүе дә уңайсыздыр күрәсең. Например, 1 сантиметр гына калдырам бит инде мин тишекне. Менә бу, менә булай. Менә аллар шулай каплаучы була моның. Җилдә кермәйме? Җилдә керми әйбер-сәйбер төшеп тә катмый инде менә. Үз аларның җыллары чыгып тора бит анда. Һәр вакыт караганда тишек әчик. Монда кар белән күмсәң дә бу кырый иреп тора. Кыскасы, кул эшерәте белгән кеше теләге булса умартаны асрый, аннан табышын да ала. Хәзер умартачылык кирәк яраклары да бик кыйммәт. Барысын да сатып ала башласаң, эшләгәнең шунда кирип китәчәк.
Фот абый уяларны үзе ясый. Бу уялар барысы да аның проекты. Чыннан да эшләү өчен бик уңайлы уялар алар. Корпуста куярга мөмкин магазин рамнары да. Мондый умарталарда кортлар көчле була дип ишеткән бар. Рамнарны ел сайын остаханәсендә яңаларына алыштырып тора. Эш башлыйм дигән яшьләр өчен дә киңәшләрен кызганмый ул. Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Үзегезне борчыган сорауларыгызны WhatsApp номерына юлларга онытмагыз. Исәнлектә күрешергә язсын.